Til degan daryo bor. Til ham xalq anom uchun eng qadrli ikki tushuncha. Ул Abdulla Kariyev bilan bir ovuldan. O'z ovulida masjid tuzitgan, xosh qilgan ham eng ko'p hunarga ega shaxs. Hammalik shaxs bugun oshiqdan oshiq angamaga azir. Sirlarini osharmikan? Buni hozir bilamiz. Rahim edik. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген кунакта күп кырлы шәхес Фәрит Мифтахов. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм кунагыбыз. Ва алейкум ассалам. Фәрит әфәнде, мин бүген сезгә акыллы сүзләр белән мөрәҗәгать итәсем килә. Сәнгатьнең кеше өстеннән хакимияте бик зур. Музыка һәм җыр хис тарта, рухи көчне күтәрә, сүзсез генә шәхес тирәнлегенә үтә дигән Совет опера җырчысы Иван Козловский. Сез менә үзегезнең җырыгыз, ижатыгыз һәм музыкагыз белән тамашачыга, безнең халкыбызга нәрсә җиткерергә телисез? Аның мәгънәсе кайда? Мәгънәсе аның җырларда дип уйлыйм, сүзләрендә, әлбәттә, иң мөһиме, алар минем тормышымнан күбесе алынган. Минем генә түгел, безнең тормышларыбыз бер-беребезгә ошаган. Без бер чорда яшәгән монда яшьләр белән, ягъни авырлыкларны хис иткәндә, ягъни әниләр, әтиләр турында җырлаганда. Шуңа күрә менә аның иң мөһиме үзеңнең тормышыңны һәрбер җырны җырлаган саен тагын бер тапкыр әйләнеп кайтып, аныңга кереп, хисләнеп, менә ул ниндидер хобби дияре кирәк, ул шундый үзеңне тынычландыру. Һәм инде шул вакытта әйтеп китәргә кирәк, бүгенге социаль чиртәләрдә тыңлаган кешеләр рәхмәт язып, менә шул үзләренең тормышларында да шундый гыйбрәтле хәлләр булганына рәхмәт әйтүләре, менә ул беренчедән күңелле, икенчедән ул тәрбияли кешене дип уйлыйм. Тәрбия мәсьәләсендә дә ул җырлар кирәк дип уйлыйм, андый җырлар. Фәрит әфәнде, җитәкчене җиңеп, сәхнәгә җырчы булып чыгу җиңелме ул? Төрле күренешләрдә һәм образлар. Җырчы диергә дөрес түгелдер ул, чөнки җырчылар безнең бик күп, Аллага шөкер, мин үземнең хисләремне халыкка җиткерү. Чөнки ул җырлар бар икән, аны шигырьләрен язганнар икән, аларга ки язылган икән, аны шулай матур итеп аранжировкалар ясатып җырланган икән, аны халыкка җиткерәсе килә. Чөнки ул теге каядыр яшереп ятырга тиеш түгел. Әйтәм бит, аны әлбәттә ул бөтен кешегә ошамас, ошаган кешегә аның күңеленә барып җитә торган булса, җырчы түгел дигәндә ник әйтәсе килә, җырчы булып ул зур җырчы булу зур дәрәҗә, аның бурычлары да зур, әлбәттә аларга үсәргә, үз өстендә эшләргә кирәк. Татар дөньясында ул җырның мәгънәсендә, дәрәҗәсендә артырга тиеш. Без теге бәхеткәме, кызганычкамы каршы дигәндә, без ул аның белән шөгыльләнәбез, без үзебез өчен дигәндә, шуңа күрә без андый теге бурычларны үз өстенә ала алмыйбыз. Ничек кенә булмасам, бүгенге көндә Фәрит Мифтаховның үзе язган 60-тан артык җыры бар. Кайдан илһам килә? Һәм бит әле күбесе ялгышмасам, Гөлнур Айзат сүзләренә язылган. Димәк, тандем да оешкан, иҗади тандем. Әлбәттә, күп кенә җырлар язылды. Алар ничек язылганын мин әйтә алмыйм. Ул ничек җырларның көйләре, кайсылары көй белән, кайсы гитара белән, кайсысы ниндидер күңелгә яткан хисләрдән килә. Әлбәттә, аны бер утырып кайсы вакытта шигырь, матур шигырь алсаң да язам дисәң, ул килеп чыкмый. Кемдер көй яза, шигырь яза алмый. Кемдер менә шуңа күрә һәрбер кешенең бу дөньяда үзенең эше бардыр инде, анарга ниндидер талант бирелгәндер кешегә, ягъни бурыч куелгандыр бу тормышта аны нәрсә эшләргә икән. Шуңа күрә шул бурычны эшләгәндә һәрбер кешенең үзенең роле бар. Бик сәер хәләт булдымы бу җырлар язу сезнең өчен? Әлбәттә, 2009 елда әле Рәхимә апа Валиуллина бүген Сабада эшләп яши, әле үзе Башкортстаннан башкорт радиосын алып бара, бик зур эшләр эшли безнең татар белән башкорт арасында мөнәсәбәтне булдырга, бик зур рәхмәт анарга. Аның менә берничә җыры шулай шигырьләр генә биргән инде укулым дип. Мин аны укыдым да, шул менә ниндидер хисләр белән ниндидер җырлар, менә язлар килеп кышлар кайткан чакта дигән шундый җырлар, аннан менә шунардан башланып китте. Аннан соң инде аны безнең хөрмәтле язучыларыбыз шулай ишетеп, миңа шулай шигырьләр бирелеп, менә шулай аның дәвамы булды. Яраткан мөгаллимнәрегез турында сөйләшеп китик әле. Үз тормышында аларның киңәшләрен яратып куллана торган укучылар булмыйча калмый. Сезнең тормышта бүгенге көндә дә киңәшләрен бик актив рәвештә куллана торган укытучы мөгаллимнәрегез бармы?
Иң беренчесе, әлбәттә, һәрбер кешегә якын булган, яраткан булган иң зур мөгаллим ул әни кеше, ана кеше. Һәрбер кешегә. Инде без нарсын тәрбияләгәндә, мәктәпкә барабыз, мәктәптә укыганда, мен 48-нче мәктәптә Казан шәһәрендә татар классында укыдым. Безнең инде яраткан укытучыбыз Асия Султан Рафикова иде. Форсаттан файдаланып, мен Асия Султанга сәлам әйтәсе килә. Сәлам юллыйбыз. Класс исеменнән безнең рәхмәтләр әйтәсе килә. Тормыш барганда без инде шул ук укырга керәбез, армияга барабыз. Әлбәттә, армияда мен уйлап торам, безнең анда сержантлар да була, офицерлар да, әмма безнең килгәч, анда безнең якташлар, земляклар, алар инде теге бездән бер елга, ел ярымга олырак булган, безнең шундый бер-беребезне теге ярдәм итә торган кешеләрбез, алар безгә шулай теге якын кешеләр була, аларның киңәшләрен тыңлыйсың армияда инде. Аннары кайткач инде шул эш мәсьәләсендә күп кенә шәхесләр белән аралашасың. Әлбәттә, безнең республикада мин тагын бер тапкыр әйтәсе килә, Митимир Шаймиевка рәхмәт, барыбыз исеменнән. Ул безгә үрнәк, бүгенге көндә дә, киләчәктә дә шулай исән-сау булып, үрнәк булып торсын иде. Әлбәттә. Дин мәсьәләсенә әйткәндә, без инде менә мин үзем ничектер кызык булып килде. Мен 33 яшь булган көнне, 7 сентябрь көнне, әле ул 2001 елда безне икенче төрмәдә мәчет ачылышына чакырдылар мине. Без анда ярдәм иткәннең төзелешенә. Шунда беренче тапкыр мин Госман хәзрәт Исхаки белән танышырга насыйп булды. Без аның белән чынлап та ул көлеп тә сөйли кайсы вакытны без аның Фәрит белән төрмәдә таныштык дип, ул бер юморга әйләнде инде. Шул вакытта әйтергә кирәк, мин теге язмышым да, үзем дә аның белән, дин әһеле белән, мөфти белән ул вакытта шундый урында танышуы, ул Аллаһ Тәгаләнең шундый яшемдә шул 33 яшь туган көнне Җәннәт яши бит әле. Шуңа күрә ул булай гына түгелдер дип уйлыйм. Без аның белән башка җирдә танышырга мөмкинлек бар иде, әмма бер шулай теге үзе шулай килеп чыкты. Шуннан соң инде Аллага тапшырып, минем әни белән әти дә мәрхүм булды шул елны. Алар белән шул дингә якынрак булып әйтәсе килә. Менә шул дин әһелләре Госман хәзрәткә рәхмәт, Ильяс хәзрәткә, алар безнең шул дин юлында Җәлил хәзрәт һәм инде башка хәзрәтләргә, мөхтәсибләргә, алар безгә шулай ук остазлар дияргә кирәк. Безгә шул бу тормышта нәрсә генә әйтсәк тә, дин ул безнең зур урын алып торырга тиеш безнең тәрбиядә һәрберебезнең дә, чөнки ул миңа һәр вакыт ниндидер министерство, ниндидер бер зур фән белән бер рәткә куяса килә. Мин дә чынлап та уйлыйм аны шул турыда. Без әйтәбез бит инде, менә нефть бар дибез, газ бар дибез, машиналар төзиләр дибез. Менә күп кенә химия, динне без искә төшерәбез, кызганыч, бала тугач, кирәк булганда гына. Кеше киткәч, бер аш уздырганда гына, менә әйтәсе килә, ул кешенең зур хатасы. Калган яктан безнең остазларыбыз инде әлбәттә, мин һәр вакыт әйтәсе килә, олы яшьтәге кешеләрне, мин аларның исемнәрен әйтеп китсәм, кемнедер онытырга мөмкин. Безнең профессорлар, академиклар, артистлар, җырчылар, олы яшьтәгеләр, менә без аларны кичкенә вакытта хөрмәт итеп телевизордан карый идек. Сәясәт кешеләрендә шул ук, шуңа күрә аларга да бик зур хөрмәт бездән, алар да безнең өчен зур мөгаллим дип уйлыйм. Шул бәхетне гомер буе кулларымны мең кат канаттым. Туттырдымы очты биек биек, күкләрнең дә җиде катына. Мин дә очтым шул бәхетне эзләп, тик бәхетле булу хакына. Бәхет кошы нинди илләрдә син, кай якларда уя өлгертең. Өметләре сөйгән бик күпләрне, өмет биреп кабат терәтең. Туттырдымы очты биек биек, күкләрнең дә җиде катына. Мин
koştum şol bäxtini izlep Tik bäxtli bulu hakkına Ferit Efendi, kişi jingilgine men öz vatanımni yaratam deb qışqırib ayta ola. Lekin bit yaratul fiil, ul gameldagina roslana ola. Sizning fikringizcha, nindi kishi shin-shinlab öz vatanini yarata ola? Eng muhimi o'zingning tug'an jeringni, ati-aningni, ham shu vaqtda tug'anlarni, ko'rshilaringni hurmat etib yashashga kerak deb o'ylayman. Vatan shundan boshlanadi deylar bitadi. Shundan boshlana, chunki u tegi allakim bo'lib, Moskvada allakim bo'lib o'tirib, men vatanimni yaratam deb u bir xil. Tegi ishlaring bilan ko'rsatuv. Ana mana shu ijtimoiy ravishda kishilarga yordam berish masalasida ishlavi, u mana shu vatanimni yaratuv masalasi. Chunki u tomchidan gul jiyiladilar, shu bilan har bir kishi, har bir tatar kishisi o'zining tilini, o'zining vatanini yaratsa, o'zini tarbiyali. Siz bit endi diniy kishi. Shunlab da diniy kishiga muhabbat bilan aytib ketdingiz, shul muftiy bilan uchrashuvdan so'ng borliqqa keldi. Turmadagi uchrashuvdan so'ng nechikgina bu so'zlar sayr yong'iramasin. Nindiyrak oyat, sura yoki hadisdan bir ma'nali o'zuk bilan Qur'onning osilini anglay oldingiz. Ham boshqalarga nindi o'zukdan ananglarga kengash yetarsiz. Endi Qur'on to'g'rida aytganda, aning bor o'zining qonunlari, albatta Fatiha surasi u Qur'onni ocha turgan. Bismillah so'zi u Fatiha surasini ocha. Fatiha surasi Qur'onni ocha. Har bir namozni o'qiganda da men tegi din ahliga bo'siyashib o'tiramiz sizning bilan. Boshdan har bir rakatda Fatiha surasi o'qiladi, undan so'ng endi birinchi, ikkinchi rakatda shulay suralar o'qiladi. Ani har bir kishi u bilan namoz o'qigan kishida bilan mana shuni aytasi keladi, Fatiha surasini har bir kishiga bildirga tegish. Hali mening bunda bir do'stim berga kerak, u Yerusalimga borgan edi bir 10 yillik ekskursiya masalasida endi. Anar qaytdi-da, shu masjidga, Al-Aqsa masjidine kirgan tilagi bo'lgan. Anda men o'zimda bo'lganim bor, anda kirganda axirani tura. Shu axirani endi tegi azrakkina ekskursiya keldimi ekan deb shular kishilarni to'xtatib, ular so'raylar. Fatiha surasi deb. Agar sen Fatiha surasini silab bera olmasang, seni masjidga kiritmaylar. Mana bit. Tekshirib qaraylar, sen nindi anda narsa nindi narsaga kelding ekan. Musulmon bo'lsang, sen kir. Musulmonmi tug'ilmi degan bor. Agar sen Fatiha surasini bilmasang, sen endi vafo etigiz musulmon bo'la olmaysiz deb aytgan formada. Shunga ko'ra shu sura eng muhimi deya kerak, ham endi tegi hali boshlaganda har bir kishi endi kul huvallohni o'rganishga tegish. Chunki ana shu din ahllari aytuvchi shulay Fatiha surasi bilan 3 tapqir kul huvallohni o'qiy bilsang-da, sen endi iymonli, ham endi Qur'onni ko'targan kishiga ratına kira olasan. Shunga ko'ra narsa aytasi keladi, mana bu aytgan bir necha suralarni o'rganishga kerak. Albatta onun İran'ı gömür boyu şol din boyunca aytganda kishi tug'udan lahitine hatlab uğurga tegish degan. O big dürüst sözler. Şuna ko'ra onu ko'p o'ynab o'qisang da bizning dunyoni bilir uchun bizning gömürü bizning bir kishining da gömürü jitmagan. Mana gömür dedik de kishiliklik sifatlari bor Ferit Efendi. Kishiliklik sifatlari bo'yicha shin do'stig'izni nechik belgilaysiz? Ham umuman Ferit Miftahovning shin do'stlari ko'pmi? Albatta do'stlar alar Ömür bilen tekshirilgandir endi ular. Ömür bilen tekshirilar. Hali mana bir turmush o'tgan sayin indidir kishilar turmushdan keta, qaysilari boshqa yo'l bilan keta, qaysilari bilan yo'llar ayrila. U normal deb o'ylayman. O'zimga qaraganda men har vaqt butun kishilar bilan da, bigrakda eski do'stlar bilan, klassdoshlar bilan da, birga ishlagan kishilar bilan, birga xizmat etgan kishilar bilan har vaqtda yaxshi aloqada turishga tirisham. Şuşu do'stlar bilan birga bo'laylik, birga ham birdan bo'laylik degan tilakda angamamizning birinchi ulushini tamomlab reklamada qarab o'zig'ali Farid Efendi. Şuşu motor nuqtada biz angamamizning ikkinchi ulushina kelib kiramiz. Bizda bugun esingizga tushiran qonaqda ko'p qirli shaxs Ferit Miftahov. Qo'batdan xayrli kun Ferit Efendi. Assalomu alaykum. Siz endi zo'r komanda bilan yetakchilik eta turgan davlat ishliklisi, jamoat ishliklisi,
Аңлашыла ки, һәр кеше белән дә уртак тел табу ул җиңел түгел. Сез башкаларны аңлау өчен нинди көч куясыз һәм гомумән башкаларны аңлау, алар белән идарә итү сезгә җиңел биреләме? Җитәкче буларак сорау. Эшләгән кешене, ягъни бергә эшләгән кешене аның урынына куеп үзеңне карарга кирәк. Әлбәттә, аның нинди теләге бар, аның нинди соравы бар, анарга ярдәм итү мәсьәләсендә, аның күңелендә нәрсә, хисләрендә һәм эшендә ниндидер кайсы вакытны теге катырак әйтергә дә мөмкин. Әмма ул каты әйтү, ягъни өйрәтү, ул анарга киләчәктә зур тәҗрибә эшендә ярдәм булсын дигән формада. Теге үзеңне аларга нәрсәдер әйтеп, ягъни аны теге түбән әйтеп, үзеңне зуррак кую мәсьәләсендә түгел. Кешене аңлавы, аның нинди кешеләр төрле бит. Ул бит ниндидер аның индивидуаль мәсьәләдә килергә кирәк һәр кеше белән. Характеры буенча да. Сер түгел, Фәрит әфәнде, бүгенге көндә яшь буын татар теле белән бик аз кызыксына. Моны заман таләп итми. Әгәр дә сез үзегезне шулар урынына куеп карап, яшь үсмер иттереп күз алдына китерсәгез, бүгенге көндә татар телен киңәйтү, аның кулланышын арттыру өчен нинди адымнар башкарыр идегез? Сезнең сорауга җавап биргәндә минем үземнең яшь үсмер вакытым искә төште. Чөнки мин әйтеп киткән идем инде, Казан шәһәрендә 48-нче мәктәптә без инде актык татар классы булып бардык. Бездән соң татар класслары булмады, кызганыч. Ул вакытта безнең класс һәм тагын 2 класс бар иде, урыс класслары. Анда укыган татар малайлары да, алар инде һәр вакыт безне татар, чыплашка, әллә нәрсә дип шулай үзләрен зуррак дәрәҗәгә куярга тырышалар. Нәрсә әйтергә телим мин аны, ул вакытта да күп кенә яшь үсмерләр татар теле, ул вакытта бигрәк тә әйтергә кирәк. Ул вакытта шәһәрдә, трамвайда барганда татар телен ишетсәләр, Казан шәһәрендә дә, ул инде бер ниндидер бик кирәкмәгән эш кебек күренә иде. Хәзер яшьләр турында сез әйтәсез, кызганыч дип. Әмма мин әйтер идем, менә без хәзер татар телендә сөйләшкән татарларны күбрәк беләбез, күбрәк күрәбез. Алар, мин әйтер идем, ул вакытка караганда ул бер дә яхшы якка гына үзгәрә. Хәлләрегез әле күпкә яхшы. Әйе. Элекке безнең яшьтә шәһәрдән кешеләр әби бабаларына, туганнарына җәй көне каникулга кайта иделәр авылларга. Хәзер инде Җәлил хәзрәт күптән түгел әйткән иде, былтыр инде безнең пандемия булды, ул пандемияның да бер ниндидер ягылышы булды. Безгә шәһәрдән балалар алып кайттылар. Элекке рус телен белмәгән әбиләр хәзер инде алар да русча сөйләшә башлады авылда дип. Шуңа күрә яшьләрнең алга кайтып әбиләрен рус телен өйрәттеләр. Яшьләр барып татар телен монда онытырга бик ашыкмыйлар. Менә мин белән күп кенә яшьләр исәнләшә дә татар телендә, сөйләшә дә татар телендә. Шуңа күрә аның хәле әле аны сәясәт итеп күрсәтәләр. Нәтиҗә гамәлләр аша килә, Фәрит әфәнде. Сез инде бик актив җәмәгать эшлеклесе. Бу ел барышында нинди мөһим җәмәгать эшләре башкардыгыз? Шул турыда да сөйләп китегезче. Безнең инде әлбәттә ел дәврендә булган иҗтимагый эшләр бик күп була иде. Без инде былтыр менә пандемия белән әзрәк кенә күп кенә эшләр тукталды. Ул бөтен җирдә дә шулай. Әле быел без инде күп кенә мәктәпләрдә дә эшләдек инде. Әле менә быел ТНВ белән бергә оештырылган яшь диктор конкурсы, яшь журналист конкурсы. Шунда бик алар былтырлар да без анара халыкта шулай катнашкан идек. Акыл Дәвани бабайлар белән аныклары турында киләчәк буын формасында шундый конкурслар күп кенә уза. 1000 еллык мәдрәсәсе ул бердән-бер Татарстанда да кирәк, Россиядә да татар телендә шәкертләрне укыта торган мәдрәсә. Шуңа күрә анарга да игътибар итәсе килә. Анда һәрбер дәрестә, һәрбер кешедә, хәтта башка милләт урыс кеше малае бар, ул балалардан килде. Ул да инде хәзер бездән дә яхшырак татарча сөйләшә. Шуңа күрә әле исламга гына түгел, әле татар дөньясына да кереп, татар дөньясына мәхәббәт булган кешеләр бар. Менә әйтегез инде, яшь диктор, яшь журналист, шундый бәйгеләр үткәрелеп килә яшьләр арасында дидегез. Шул ук татар яшьләре арасында татар телен популярлаштыру өчен яңа идеяләрегез бармы? Алар бит актив аларның көчләрен дөрес юнәлешкә генә кыйбылай ясап җибәрергә кирәктер. Без монда теге мин үземне
әллә кем иттереп куеп, акыллы кеше иттереп әйтәсе килми. Мин әйтеп китим, дәүләт дәрәҗәсендә эшләр бара. Инде Аллаһка шөкер безнең Казан милли мәдәният үзәгендә НКЦ Казан булганда, анда зур гына библиотека ачылды. Анда хәзер мин белгәнемчә яшьләргә җыелып, анда китаплар, татар телендә китаплар укып, шунда менә шул бер-берсе аралашып йөрә кирәк. Һәм башка җирләрдә дә татар телендә шундый мөнәсәбәттә булырга мөмкинчелек тудырылган. Казан шәһәрендә дә, Татарстанда да. Шуңа күрә яшьләрдән үзләреннән тора дип уйлыйм. Җир анабыз туфрагында үстек, алмагач күк бездә дәм алып. Өлгергәч тә алма куела җиргә, тик без генә калмыйк югалып. Яшел чагыбыз бар, яш чагыбыз, асуланган пешкән вакытлар. Алманың да кызыллары була, без дә шулай яндык артыкта. Җир анабыз туфрагында үстек, алмагач күк бездә дәм алып. Өлгергәч тә алма куела җиргә, тик без генә калмыйк югалып. Сез инде шуның хәтле зур тәҗрибәгә ия, шуның өчен бу сорауны сезгә бирәсебез килде. Татар халкының төп сыйфатлары дип кайсыларын атыйсыз? Татар халкы ул эшчән халык. Эшчән. Чөнки без беләбез инде Россиядә дә, Мәскәүдә дә, элеккедә, Аллаһка шөкер, хәзердә татар халкы, татар кешеләре дәүләттә дә бик күп. Бизиләр. Бизиләр дә, эшлиләр дә. Татар халкы ул теге ниндидер аның хәйләкәрлеге дә бардыр, күпме кирәк кешегә. Ул яхшы сыйфат дип уйлыйм. Ниндидер вакытта иң мөһиме безнең шул менә милләтебезне ярату, телебезне ярату, һәм инде динебезне, без инде тарихны алганда, менә башка дингә күчергән вакытта, төрле хәлләр булганда, татар дөньясы ул шулай татар булып калырга, мөселман булып калырга тырышкан. Әлбәттә, ул моның иманлыгы турында. Иман ул бит әле милләтеңне, телеңне ярату, дөньяңны ярату, ватаныңны ярату. Моның бер фасылы дирәк. Депутат булу елларында Фәрит әфәнде, сез ирешкән уңышлар бик күп булды. Бик зур ярдәм алып килдегез милләтебезгә, халкыбызга. Шулай да әгәр дә инде янәшә куеп карасак, музыкадагы эшчәнлегегез, депутат буларак эшчәнлегегез, җәмәгать эшлеклесе буларак эшчәнлегегез һәм инде дини кеше, хәйрияче буларак эшчәнлегегезне кайда иң зур файда китердем дип саныйсыз? Кайсы күңелегезгә иң якыны, әллә берсендә бер-берсеннән аерып куеп булмыймы аларны? Чөнки сез күп кырлы шәхес, файдалы шундый зур милләтебезгә. Мин бу мәсьәләдә ниндидер өлкә буенча файда китерү мәсьәләсендә түгел, ә менә үзем шәхсән иҗтимагый рәвештә эшли торган кеше шул яшьләргә яхшы үрнәк булу мәсьәләсендә миннән файда күбрәк булыр дип уйлыйм. Чөнки без кешегә караганда ничек инде сез әйтмешсез, тегендә дә өлгерә, монда да өлгерә. Эшли дә, җырлый да, спорт белән дә шөгыльләнә, әле ялда итә, балалары белән дә йөри, башка өлкәләрдә дә, менә ул шундый бер үрнәк булсын иде. Ник дигәндә, кешенең буш вакыты булырга тиеш түгел. Чөнки ул кешенең кирәкмәгән эшләргә тартылырга, кирәкмәгән кешеләр белән аралашырга, кирәкмәгән урынга эләгү дә шулай ук вакыты булса, кешенең кирәкмәгән буш вакыты булса мөмкин, анардан сак булырга кирәк. Чөнки әйтәсе килә, кирәкле эшләрдә генә булганда кешегә, дәүләткә, җәмгыятькә, үзеңә рухи яктан, матди яктан, төрле яктан да файда китергәндә, менә аның яхшы кешегә үзенә. Нинди киләчәктә тарих нәрсә күрсәтә? Без дөрес эшләдекме, дөрес эшләмәдекме? Аны инде
киләчәктә без үзебез дә әле аңларбыз. Шулай да вакыт артыгызга борылып карыйсызмы? Минем арттан килүчеләр, миннән үрнәк алучылар бармы дип. Әйтергә кирәк, бар дисәм дөрес булыр, чөнки яшьләр дигәндә шул вакытта әйткәндә яшьләр күп вакыт таныйлар, исәнләшәләр, сорашалар. Үземнең яшьтәшләргә караганда инде күбесе соклана дияр кирәк, чөнки безнең яшькә халык җитеп, әле менә сезнең тапшыруга килеп, сезнең алда шулай утыруы һәм дә безнең хөрмәтле милләттәшләребез, дусларыбыз, туганнарыбыз да минем өчен шатланадыр дип уйлыйм. Шуңа күрә сезгә килүе, халык белән аралашуы, ул үземнең Аллага шөкер исән-сау икәнемне, киләчәктә дә шулай эшләргә, сез әйтмешли файда китергә, теге безнең тормышыбыз булай гына үтмәсен иде дигән формада нәрсәдер сездән дә өйрәнергә дип шундый өмет белән яшәргә кирәк. Әлбәттә, тапшыруыбыз ахырында сезнең өчен иң кадерле берәмлек халкыбызга, татар халкына төп теләгегезне җиткерегез әле, Фәрит әфәнде. Нинди теләк булыр ул? Бик зур рәхмәт соравыгыз өчен. Мин инде форсаттан файдаланып һәрвакыт теләгемне әйтәсе килә. Милләтебезгә, халкыбызга, динебезгә, дәүләтебезгә бергә исән-сау эшләргә насыйп итсен иде. Бәхетле булыйк, бергә булыйк, озын гомерле булыйк. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Фәрит әфәнде, сезгә дә бик зур рәхмәт шушы ачыктан-ачык әңгәмәгә килгәнегез өчен. Алга таба да сезгә иҗат уңышлары, эшчәнлегегездә әле зурдан-зур уңышлар. Чәчәк атсын Татарстаныбыз, дөньябыз. Уңышлар сезгә. Кабаттан рәхмәт. Амин. Телебез һәм милләтебез турында Фәрит Мифтаховтан һәр вакытта да кадерле фикерләр ишетергә була. Чынлап та ул үзенең җәмәгать эшләре, дәүләт эшләре белән инде күпләргә таныш шәхес. Музыкада һәм инде татар җырына бүләк иткән өлеше күпләргә әле аерым бер сюрприз да булгандыр. Рәхмәт аңа бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен. Без сезнең белән бүген, хөрмәтле дуслар, киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ачыктан-ачык әңгәмәдә бергә булыйк. Сау булыгыз.